Иземі Сошол ТВ телеканалында яңалыклар вақты студияда мен Румел Карамиев. Иқтибарыңызға бүгінгі программаның төп темалары. 1 июльден тұрак коммунал қызметлер үшін бәйлер орташа квитанцияларда бұл нишік шоғалар. Толырақ хабарчыбыз сюжетында. Сораштыруда катнашучыларның яртысы җәмәгать транспорты эшчәнлегеннән канәгать түгел. Әлеге проблеманы бүген халык тыңлауларында карадылар. Шәһәрдәшләр һәм белгечләр фикерен Гүзәл Шихапова тыңлады. Яшьләр көнен үткәрүгә яр буе мәйданы әзер. Президент белән бергә хәрәкәте вәкилләре биредә өмә ясап, чүпчәрдан орындырды. Гадәттә халык ял иткәндә алар хезмәттә, бу ялларда исә киресенчә булды. Шоллы полиция хезмәткәрләре үзләренең сабан туйларын үткәрде. Жыллык өчен бәя күтәрелә, халыкның бурычы арта. Шаллыда инде бүген үк жыллык бирү сезонына әзерлек бара. Исегезгә төшерәм, 1 июльдән торак коммуналь хезмәтләр өчен бәяләр артачак. Шул исәптән жыллык өчендә 7%-ка күбрәк түли башлыйбыз. Дөрес, без моны бары тик торбаларыбызга жылы бирелгәч кенә, ягъни октябрь ае өчен генә квитанцияларда күрәчәкбез. Жыллык бирү сезонына әзерлек турында тулырак хәбәрчебез Ләйсән Ханова сюжетында. Шлекле дүшәмбе киңәшмәсендә җылылык сезонына әзерлек төп тема булды. Урамда 30 градустан артык эссе булуга карамастан, аңа әзерлекне нәкъ хәзер башлау зарур. Шаллы буенча җылылык турбаларының 51% тузган, тик аларның ел саен нибары 20 вагон-километр тирәсе генә алыштырыла. Чөнки торак коммуналь хезмәтләр өчен вакытында түләмәүчеләр күп, әҗәтләр ремонтны вакытында үткәрергә мөмкинлек бирми. Просроченная задолженность за потребленную тепловую энергию. Кулланылган җылылык энергиясе өчен идарә итү компанияләренең һәм иптәшлек ширкәтләренең бурычы 1 июньгә 308 миллион сум тәшкил итә. Ә халыктан аласы акча 744 миллион сумнан да артык. Узган елның 1 июненә бу сумма 726 миллион сум тирәсе иде. Әҗәтләрне юллап алу өчен хәзер коммуналчылар юл приставы комплексыннан файдалана. Бүгенгә бурычлы 7 шәһәрдәшнең машинасына арест салынган иде. Шәһәр җитәкчесе сүзләренә караганда, җылылык бирү сезонына әзерлек хәзер көн кадагындагы беренче мәсьәлә булачак. Вопросы есть по оплате. Түләүләр һәм эшләрнең графигы буенча шактый сораулар бар. Шимбә киңәшмәсен киңәйтелгән формада үткәрәчәкбез. Анда җаваплы җитәкчеләр хисап тотарга тиеш. Инде 1 августка барлык социаль учреждениялар җылылык бирү сезонына әзер булырга тиеш. Мәктәп бакчаларны, хастаханәләрне, спорт корылмаларын җылыту өчен республика һәм шәһәр бюджетларыннан 50 миллион сумнан артык акча бирелә. Ләйсән Ханова, Андрей Рачеев, Шоллы ТВ, яңалыклар. Капиталь ремонт акрын бара, тизлекне арттыру кирәк. Бүген шәһәр җитәкчесе коммуналчыларга һәм подрядчы оешмаларга шундый күрсәтмә бирде. Бүгенге фасадларның нибары 50% төзекләндерелгән, түбә ябу эшләре 45%-ка башкарылган. Хәзер төзүчеләрнең эш графигын озынайтачаклар. Сейчас нужно ремонтировать кровлю. Сейчас. Түбәне нәкъ менә бүген төзекләндерергә кирәк. Моның өчен һава торышы бик уңай. Бер көнне яңгыр, икенче көнне кояш булгандагыга караганда, бүген эшләү яхшы. Сораштыруда катнашкан 2000 кешенең яртысы җәмәгать транспорты эшчәнлегеннән канәгать түгел. Халыкның 10% бөтенләй автобус һәм газельләргә утыра алмый. Кеше күп дип зарланган. Әлеге сораштыруны башкарма комитетның рәсми сайтында да урнаштырганнар иде. Бүген җәмәгать транспорты эшчәнлеге буенча халык тыңлаулары узды. Биредә Санкт-Петербург институты белгечләре дә тикшерүнең нәтиҗәләре белән таныштырды. Санкт-Петербургтан килгән транспорт тикшеренүләре департаменты белгечләре утырыш башында шәһәрдәшләр күңеленә хуш килерлек тәкъдимнәр җиткерде. Мисал өчен, аларның схемасы буенча элеватор тавына һәр 45 минут сайын 3 автобус йөриячәк. Элек исә бирегә 4 сәгатькә бер генә җәмәгать транспорты йөри иде. Ну, это, например, вот обслуживание поселка Сидоровка. Вот здесь вот добавляется кусочек, который обслуживает элеваторную гору. И вот здесь вот новостройки в 65-м комплексе, то есть заездом в 65-й комплекс с целью вывоза потенциальных жителей, которые там появятся. Төп проспектлар буенча яңа нефазлар йөриячәк, кеше күп йөри торган вакытларда көтү вакыты 6 минуттан узмаячак дип ышандыра белгечләр. Санкт-Петербург кунаклары шәһәрдә күп кенә маршрутлар кабатланып килә ди, аларны кыскартырга тәкъдим итәләр. Мисал өчен, Тугызлы автозавод проспектыннан алып Шилман буенча Моторный урамына кадәр барачак дип тәкъдим ителә. Ул вакытта IT-парк хезмәткәрләренә дә транспорт булачак, әмма IT-парк вәкилләре тукталыш ерак дип белдерде. Я заместитель руководителя по эксплуатации IT-парка. Вот представители ленты сидят. Мы с 2012 года не видим, к сожалению, ни одного автобуса, хотя там маршруты вот таких частников проложены. То есть у нас нет ни шаговой доступности, кроме как пешком, через там даже тротуаров нет.
Яңа схема буенча тугызлы зәп бистәсенә бармаячак бу маршрутта эшләүче эшмәкәр моңа каршы төште. Ул бөтенләй икенче, әмма шәһәр өчен уңай булган схема тәкъдим итәргә әзер икәнлеген белдерде. Я знаю, что на Раскольниково есть проблемы с транспортом. Я не против абсолютно большого транспорта, автобусов большой вместимости. Но ту схему, которую вы сейчас предлагаете, она никак вообще по ней невозможно работать. Санкт-Петербург белгечләре Зяб белән Сөембикә арасында өзгән 12нче маршрут булмаячак. Димәк, Зяб бистәсендә яшәүче шәһәрдәшләр яңа шәһәргә бары тик 13нче маршрутта гына бара алачак дигән сүз бу күпләрдә каршылык тудырды. Вы полностью Зябь обрубили. Вы убрали улицу Комарова, убрали железнодорожников, улицу Тан, Аркалык, которые едут в Тукаевскую больницу. Вы что делаете? Вы убрали 12-й маршрут. С какой стати? Шунысы кызык, ешкына газель йөртүчеләргә зарланган шәһәрдәшләр аларны ук яклап чыкты. Чөнки халык та маршрут җитәкчеләре дә аркылы маршрутларның юкка чыгуын аңлап җиткермәде. Мәсәлән, 209-нчы маршрут Тынычлык һәм Сөембикә проспектларын тоташтыра. Әмма белгечләр аны кирәк дип тапмаган. Проходит по проспектам Вахитова, Автозаводский, также связывала с центром слуха в 60-м комплексе. Почему-то его нету. Поперечный маршрут, нормальный поперечный маршрут был. Его вообще убрали. Белгечләр трамвай системасын үзгәрешсез калдырырга дигән фикердә. Элек шәһәрдәге җәмәгать транспорты 750 берәмлек булса, хәзер күп сыйдырышлы экологик яктан чиста булган нифазлар исәбенә аларның санын 350-гә калдырырга телиләр. Бу кыскарту бер-берсен кабатлаучы маршрутларны булдырмасы өчен кирәк ди алар. Әлеге проект ахыргача эшләнеп бетмәде. Аны белгечләр интернетка урнаштырачак. Үз фикерләрен теләгән һәркем җиткерә алачак. Гүзәл Шихапова, Андрей Рачеев, Чаллы ТВ, яңалыклар. Шоллыда бу атнада бер юлы 2 балалар бакчасы ачылачак 36-нчы комплекстагы Шоллы бизәкләре һәм Кызыл Шоллы микрорайонындагы Миләүшә Фиалка бакчалары нәниләрне кабул итәргә әзер. Бу объектларны төзүчеләр шәһәрдә генә түгел, республикада беренчеләрдән булып куллануга тапшыра. Балалар бакчалары ачылышы тантанасында Татарстан җитәкчесе Рөстәм Миңнехановның да килүе көтелә. Ноэль Мәгдиев бизнесменнар белән тагын да ешрак очрашырга тели. Әлеге кризиска каршы штаб кысаларындагы бу очрашулар һәр шимбә иртәнге 7-дән 9-га дәвам итте. Шәһәр җитәкчесе хәзер аны эш көннәрендә дә оештырырга күрсәтмә бирде. Бизнесменнар шул рәвешле гамәлгә ашырга теләгән һәм дәүләт ярдәменә мохтаҗ проектларын турыдан-туры җитәкчегә тәкъдим итә ала. Әйтик, узган атнада 3 проект тәкъдим ителде. Аның берсе яңа туңдырма фабрикасы. Шаллы буенча әлеге предприятиенең 45 киоскысы урын алачак, бердә 80 шәһәрдәшебез эшләячәк. Сез яңалыклар программасын карыйсыз, без кыска гына реклама чыгарылышына беләбез. Бездән аерылмагыз. Яшьләр көнен үткәрүгә яр буе мәйданы әзер. Президент белән бергә хәрәкәте вәкилләре биредә өмә ясап, чүп-чардан арындырды. Гадәттә халык ял иткәндә алар хезмәттә, бу ялларда исә киресенчә булды. Шаллы полиция хезмәткәрләре үзләренең сабан туйларын үткәрде. Тепло в доме, горячий обед на кухне – все это зависит от вас. Не забывайте за газ платить вовремя. Не ждите, пока вам его отключат и начислят пени. Лучше сразу оплатить и без газа не сидеть. Платите за газ вовремя. Когда я вырасту, я буду строить огромные машины, как папа, потому что дедушка говорит, что только вместе мы сила, мы и наша земля. Как изменить мир? Мы вместе делаем это каждый день. Ради будущего наших детей. Ради нашей счастливой жизни. Просто посмотри вокруг. Это наш Татарстан. Мы сделали это вместе. Каждая маленькая победа – это шаг к большому успеху. Шагая вместе, мы и наша республика становимся первыми. Первыми во всем. Мы можем. Мы
вместе. В честь года парков и скверов телекомпания Челны ТВ и Радио Кунель приглашают взрослых и детей на большой праздник. 26 июня в 18 часов в Парке Победы торжественная церемония открытия «Скамейки влюбленных» от Челны ТВ. Для вас развлекательная программа с конкурсами и призами, а также праздничный концерт с участием музыкальных коллективов города и звезд татарской эстрады. Весь вечер на сцене ваши любимые телеведущие и диджеи Радио Кунель. В субботу, 27 июня, открытое первенство города по парковому вейкборду. Приглашаем челнинцев и гостей города на центральную набережную напротив 12-го комплекса. В 10 часов регистрация участников, в 14:00 начало соревнования. Информационный партнер – телеканал «Пятница Челны», категория 6+. Партнер мероприятия – инвестиционная компания «Подъем», ООО «Подъем Плюс». Сіз яңалықлар программасын қарайсыз, біз дәуам етеміз. Россияда қатыр күні һәм қойғы күні 1941 елның 22 июньдә Бейік Ватан соғышы башланды. Бұл әлігі датаға 74 ел толды. Әлікегі Советлар Союзы составына кірген елдерде бүгін түрлі шаралар өткәрілі, дәулет хелімнәрі түшірілген. Соғышыларны шалды да еске алдылар, Ватан ана хайкаліне шешеклер салынды. Ватан ана мемориал комплексы мәйданына 100-ге якын чаллылы җыелды. Бу Бейек Ватан сугышы ветераннары, аларның тормыш иптәшләре, балалары, аныклары, дуслары, шәһәр җитәкчелеге, укучылар. Мәрьям апа бирегә яшь килә, әтисе истәлегенә чәчәкләр сала. Мин монда ел сайын киләм, ел сайын гына түгел, даже үткән сайын да чәчәк куеп китәбез. Потому что минем әтинең исеме шушында язылган. Минем әти шушыннан Чаллыдан китте сугышка. 23 июньдә киткән, 41 елны и 42 елны 10 февральдә уже похоронка килде. Әни үлгәнче көтте аны. Тантанада сугышта хәбәрсез югалган 2 солдатның медальләре, үлем медальоны Россия десантчылары берләшмәсенең җирле бүлекчәсенә тапшырылды. Чаллының эзләү отряды әлеге табылдыкларны Ленинград өлкәсенең Любань шәһәреннән алып кайткан иде. Я очень рад, что в нашем городе сегодня тоже происходит это мероприятие. Сугышчыларны искә алуларына бик шатмын, эзләү отрядларына зур рәхмәтемне белдерәм. Әлеге датаны онытмавыгыз, хөрмәткә лаек. 14 меңгә якын шәһәрдәшебез Бейек Ватан сугышы кырларында ятып калган. Бүген алар истәлегенә чәчәкләр салынды. Айгөл Юнусова, Андрей Рачеев, Чаллы ТВ, яңалыклар. Чаллы яшьләр көнне әзерләнә, бәйрәм 27 июньдә яр буенда кичке сәгать 5-тә башлана. Бу ел ул Бейек Ватан сугышының 70 еллыгына багышлана. Чаралар гадәттәгечә берничә мәйданчыкта оештырыла. Шәһәрдәшләрне Ночные волки байкерлар клубы, КамАЗ мастер командасы, ретро автомобильләр каршы алачак. Рок-фестиваль, спортның экстремаль төрләре буенча ярышлар, судагы шоу һәр вакыттагыча бәйрәм бизәгенә әвереләчәк. Изюминкой праздника будет показательное выступление чемпионов. Аквабайк буенча чемпионнар Динамо Татарстан командасы агзаларының чыгышлары бик үзенчәлекле булыр дип уйлыйбыз. Судагы шоуның финалында исә Чаллы волонтерлары су спорты төрләре буенча презентация күрсәтәчәк. Чаллыда яшьләр көне судагы салют белән төгәлләнәчәк. Ул кичке сәгать 10-га билгеләнгән. Соңыннан шәһәрдәшләрне өйләренә кайтару өчен төп проспектлар буенча автобуслар хәрәкәте оештырыла. Ел сайын яшьләр көне яр буенда үткәрелә. Бу елларда президент белән бергә хәрәкәте вәкилләре әлеге урынны чүпчардан орындырды. 100дән артык кешене үзенә җыйды. Һәркемгә айрым территория бүлеп бирделәр. Яр буенда пыяла кыйпылчыклары, шешәләр ята. Активистлар тәҗрибәле, мондый экологик акцияларда беренче тапкыр гына катнашмый, яр буе мәйданын санаулы сәгатьләр эчендә җыештырабыз диләр. Шушындый акциялар безнең һәр атна сайын үтә, төрле җирләрдә. Аларны президент белән бергә һәм Яшел Чаллы шүп юк дигән җәмәгать оешмаларыбыз белән бергә үткәрәбез. Шимбә иртәсе булуга да карамастан яр буенча оештыруга яшьләр җаваплы караган. 27 июньдә узачак яшьләр көненә пляж мәйданы чиста булсын диялар. Минем уйлавымча, мондый акция шәһәр өчен бик мөһим. Чөнки шәһәрнең чисталыгы өчен бөтен яшьләр дә җаваплы. Мин бик шат. Бүген бу акциягә бик күп яшьләр килгән өчен.
Яр буе территориясын шүпшардан арындыру эшләре электе башкарыла иде. Берничә ел элек экологлар җәмәгать оешмалары бирдә 5-6 КАМАЗ чүп түгәйдек ди. Мондый акцияларны еш уздыру шәһәрдәшләрне чисталык хайрәте ди белгечләр. Соңгы акцияларда яр буеннан 10 капчык чүп җыябыз. Бу яшьләр генә түгел, башка шәһәрдәшләрдә балыкчылар да үз артларыннан җыештыра башладылар дигәнне аңлата. Пластик шешәләр 200-300 ел дәвамында да череми, аңа 1000 ел вакыт кирәк. Киләсе елларда да президент белән бергә хәрәкәт активистлары шәһәр территориясын җыештырырга чыгачак. Бу эшкә үз өлешен кертергә теләүчеләр Нур яшьләр үзәгенә мөрәҗәгать итә ала. Гүзәл Шәһапова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Шәһәрне бергә чистартык Чаллы ТВ телекомпаниясы Сити Маркет 24 белән берлектә шүпчарлы урыннарны тәкъдим ит исемле яңа акция элан итә. Без сез, ягъни тамашачылар күрсәткән шүпле урыннарны чистартачакбыз. Үзегез тап булган шүпчарлы урын турында безнең ВКонтакте социаль челтәрендәге төркемгә яза аласыз. Хатта әлеге урынның фоторәсемен һәм адресын беркетергә кирәк. Иң проблемалы урынны сайлап алганнан соң без 1 июньдә үк аны чистартачакбыз. Ярчалы полиция гарнизоны хезмәткәрләре дә үзләренең шәхси сабан туен уздырды. Чөнки шәһәр сабан туенда аларның күбесе эш урыннарында җәмәгать тәртибе сагында булды. Республикада халык куркынычсызлыгын тәэмин итү бурычы 1 урында. Бәйрәм вакытында оештырылган күрсәтмә чыгышларда моның шулай икәнлеген исбатлады. Обезврежен. Это одна из лучших собак в Российской Федерации. Беренче карашка чыгыш цирктагы тамашаны хәтерләтә, әмма этләрнең төп бурычы халык күңелен күрү түгел, бомба куярга теләгән җинаятьчене тоткарлау, шәһәрдәшләрнең куркынычсызлыгын саклау. Кинологлар отрядында һәр этнең дә үз вазифасы, кайсы шартлаткыч җайланмалар эзли, кайсы җинаятьчеләрне таба. Собака ищет преступника. Вот он. Сүз уңайыннан Татарстанда җинаятьчелек дәрәҗәсе Россия һәм башка төбәкләр белән чагыштырганда күпкә азрак, 100 мең кешегә 1167 җинаять туры килә. Мисал өчен Россия буенча бу күрсәткеч 100 мең кешегә 1500 җинаять. Эчке эшләр идарәсендә эшләүчеләр кинәт атышлар башланса да, коралсыз сугышырга туры килсә дә, үзләренә ышанырга мөмкин икәнлеген исбатлады. Республика полиция хезмәткәрләре үз алларына куелган бурычларны дөрес һәм профессиональ дәрәҗәдә башкара. Башкарма комитеты җитәкчесе Наил Мәһдиев та эчке эшләр идарәсендә хезмәт итүчеләрнең эшен югары бәяләде. Благодаря той оперативной повседневной работе, которая была проведена вами, Сезнең көн сайын башкарыла торган эшчәнлегегез бәрабәренә олысы да, кечесе дә, шәһәр кунаклары да тыныч. Кеше күп җыелган урыннарда да халыкның куркынычсызлыгын саклыйсыз. Сезгә моның өчен зур рәхмәт. Эчке эшләр идарәсендә эшләүчеләр үзләре дә, аларның гаиләләре дә мондый бәйрәмнәр берләштерә, гаилә әгъзаларына әлеге эшнең нечкәлекләрен аңларга ярдәм итә ди. Бәйрәм миңа бик ошады. Бу бәйрәм семьяларны ныгыта. Балалар әти-әниләрнең эшләрен күрәләр һәм алар белән горурланалар. Эти мероприятия проводятся не только, чтобы сплотить наш коллектив, но также, чтобы отдохнуть от нашей рутинной работы. Бу чаралар коллективны берләштерер өчен генә түгел, авыр хезмәттән ял итү өчен дә кирәк. Үзеңне спорт өлкәсендә күрсәтү өчен дә менә дигән мөмкинлек. Сабантуй булгач, милли ярышлар да була. Инспекторлар 9 спорт төре буенча ярышларда катнашты. Милли көрәштә, аркан тартышуда да үз көчләрен сынап карадылар. Гомуми команда күрсәткечләре буенча 1 урынны ЮХИДИ идарәсе инспекторлары яулады, әмма башка хезмәткәрләрен дә бүләксез калдырмадылар. Гүзәл Шәһапова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Бүген Чаллыда Россия буенча Россия кубогы башланды. Әлеге бөтен Россия ярышларда илнең 30лап төбәгеннән 200 спортчы катнаша. Тэквондо буенча мондый дәрәҗәдәге ярышларның шәһәребездә беренче тапкыр үткәрелүе. Моңа Татарстан шул исәптән Чаллы спортчыларының төрле дәрәҗәдәге ярышларда уңышлы катнашу аркасында мөмкин булды. Бүген ярышларның беренче көне анда 5 үлчәү авырлыгында 70ләп кеше үз осталыгын күрсәтте. В основном безнең 2-нче, 3-нче состав, 4-нче составлар монда выступать итәләр. Но пока беренче көн соревнования буенча әкрен генә баралар безнең спортсменнар. Но минем уйлау буенча әйбәт выступать итәргә тиешләр. Һәм ураза тотучылар игътибарына чираттагы мәгълүматыбыз иртәгә сәгать 0:45 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу ише 20:19 минутта. Тоткан уразаларыбызның савабына ирешергә язсын.
Біздің яңалықлар tvchilny.ru ресми төркемендә әлбәттә карый аласыз. Шулай ук без көн дәвамында сәгать 10-да, 12-дә, 14 сәгатьтә һәм 16 сәгатьләрдә Шолы ТВ Центр каналында көн яңалыкларын һәр вакыт сезгә тапшырып киләбез. Һәм шулай ук сез республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосында да таныша аласыз. Һәм гадәттәгечә күңел радиосы алып баручылар сезгә көн дәвамында күтәренке яхшы кәеф бүләк итә. Ә без бүгенге сезнең белән саулашабыз. Алга табыда Шолы телеканалында калыгыз. Иртәгә нәкъ шушы вакытта, шушы урында без һичшиксез күрешербез. Исән-имин булыгыз.